рәхмәт укучыларга, безнең өметләргә акланып. Рәхмәт. Дорогие выпускники, друзья, мы очень гордимся и дорожим вами. Большое вам спасибо за поддержку родного лицея. Рахмат Павел. Bayram менән эшләгән эшләрне онытмагыз. Лицей яшәһен! Ура! Безнең халкыбыз яшәһә, без уку йорты яшәячәк. Мәктәп лицей директорына Нәгъдуллин Кескәйгә бүләк тапшырып киткән килә. Я думаю, наша страна и наша республика будет процветать, если вы воспитываете таких специалистов. Здоровья вам. Спасибо от всей души. Яхты күн бергә теләйбез. Оптимизма и новых профессиональных успехов вам. Байрам менән. Такой прекрасный, который работает, бегает и такой молодой директор. Gerekli kişi olğanğa biz şunu ağırlanağız. Hem terbiyesiler ilikki, okuduslar ayağızdı basıqları biz bütün temizleyini alqışlayız.